Татарстанда татар моңы конкурсының сайлап алу турлары башланды. Анда 17 яшьтән 35 яшькә кадәрге конкурсантлар берничә номинациядә көч сынаша. Татарлар тапшыруның төшерү төркеме Теләче һәм Буа районнарында узган сайлап алу турларын төшерде. Хәзер әлеге вакыйгалардан репортажларны тәкъдим итәрбез. Гасырлардан гасырларга татар моңа килә атлар. Илһам Шакиров исемендәге татар моңа халыкара телевизион яшь башкаручылар конкурсы дирекциясе 15 декабрьдән 15 мартка кадәр гаризалар кабул итә. Хәзер инде 3 елга бер тапкыр узучы Илһам Шакиров исемендәге халыкара татар моңы яшь башкаручылар конкурсы үзенең эшен башлап җибәрде. Иң беренче ул Татарстан Республикасында алып барыла. Бүген без Теләче районында. Монда безнең Татарстан Республикасының 10 районыннан килгән конкурсантлар көч сынаша. Ни өчен җырлыйсыз? Ни өчен сәхнәгә килергә булдыгыз? Менә ни өчен шушы һөнәрне кабылдыгыз? Мин кичкенәдән үк җырлыйм. Мин кичкенә вакыттан 3 яшьтән бирле инде җырга йөрим. Мен әтиләр, апайлар, әниләр бөтенсе дә җырчы. Мин кичкенәдән җырга моңа гашык бала булып үстем. Мин кичкенә вакыттан җырларга ярдәм шуак белән сәхнә минем икенче тормышым дип әйтсәң була. Минем әти баяндау ни, әнием үзе җырлый. Барлык катнашучылар да бер тавыштан кичкенәдән җырлыйм дип сүз башлый. Дөрес, кош оясында ни күрсә очканда шуны кыла ди халык мәкале. Хак. Безнең гаилә шул музыкага гашык. Гаилә мине бәләкәйдән инде әти Курайда, Талианда әкрен генә өйрәтеп килде. Һәм мин үземнең үсү дәврендә бу юнәлешләрдә үземне кутагына ныгыттым. Һәм бүген мәсәлән үземне сынап карарга булдым. Сәхнәдә җырлау яки уйнаудан кала кешенең зәвыгы, үз-үзен тотышы да мөһим. Татар малатында нәрсә? Дөресен әйткәндә, мин кичкенә вакытта әби белән һаман телевизорлардан карап, шунда барырга хыялланып йөридем. Хыялым чыңашты. Ара-тирә җырлап бирсәм дә зур сәхнәгә чыкканым юк. Менә үземне шушы татар моңында беренче тапкыр сынап карарга дип килдем. Катнашуым икенче тапкыры дәүгә түгел. Беренче тапкыр иң беренче елны 2009 елда булган иде. Ул вакытта катнашкан идем. Ул вакытта яшь булу сәбәпле бәлки быел инде ничектер теге эшкә дөньям белән, эшкә халатым белән дә, тышкы халатым белән дә ничектер теге эздер. Бүген бәйгедә Теләче, Биектау, Әтнә, Кукмара, Питрәч, Яшел Үзән, Балташ, Саба, Арча һәм Балык Бистәсе районнарыннан килгән конкурсантлар чыгыш ясаячак. Без инде үз чиратыбызда хөрмәтле жюригә гадел хөкем итүләрен, катлаулы эшләренә җиңеллек теләп калабыз. 20 ел гомумән алга таба зур, олы, бийик вакыйгаларга бай ел һәм инде шушы конкурсның бездә башланып китүе, без аны алга таба үзенә күрә бер кулланма итеп аларбыз дип исәпләп торам. Чөнки Теләче ягы ул моңлы халык, җырлы халык. Теләчедә узган конкурста яшьләрнең күп булуы куандырды дисәк ялгыш булмас. Билгеле, барысының да әзерлеге җитәрлек түгел, тик вакыт күрсәтер. Елда җырчы туып торырга тиеш тә түгелдер инде. Инде менә шушы соңгы уздырылган 10 ел эчендә күп җырчыларны шушыннан чыкты, үзегез күреп торасыз. Алар күбесе бүгенге сәхнәдә җырлыйлар, шушы кая килгәннәрен белеп килгән җырчылар шушы зур сәхнәдә чыгыш ясыйлар. Быел лауреат, дипломат булмаган катнашучыларга, конкурсантларга әзерләнергә әле күп тә вакыт та бирелә. Әгәр дә син җиңсәң, мәсәлән, нәрсә җиткерә идең син сәхнәдән үзеңнең яраткан тамашачылар? Элекке җырларны кабат яңадан сәхнәгә чыгарырым, халык җырларын. Шул тагын үсеп килүче яшьләргә аңлатыр идем, күрсәтер идем инде. Ничә яшьсең? 18. Мин инде Биектау районының Әлдермеш авылында укыйм. 11нче сыйныфтамын әлеге вакытта. Киләчәктә инде шул сәнгать буенча культура институтына керергә уйлыйм инде. Иң мөһиме татар моңын онытмаска. Теләчедә узган татар моңы конкурсының сайлап алу турында 40-ка якын катнашучы көч сынашты. Икенче турга 18 кеше узды. Әлбәттә, катнашучыларга, җиңүчеләргә барысына да бик зур рәхмәт. Алла таба шулай мотор татар моңнарыбызны ишетергә насыйп булсын. Бөтен әйтик Рәсәйдә яшәсен безнең татар җыры, татар моңы.
Татарстан буенча тагын сайлап алу турлары 24 гыйнвар Әлмәт, 25 гыйнвар Түбән Камада узачак. Хәзер сүзне бу ада узган конкурс хакында тулырак сөйләр өчен Миләүшә Фәтхетдиновага бирәбез. 2030 елда Татарстан Республика Президенты Рустам Нургали улы Миниханов карары буенча бәйгегә ТСРның халык артисты Илхам Шакиров исеме бирелде. Якшәмбе көнне, ягъни 19 гыйнварда Буа шәһәренең мәдәният йортында татар моңы конкурсының беренче сайлап алу туры узды. Буа районының яшь талантлары бүген үз көчләрен сыный, әлбәттә Буа районы эчендә генә түгел, бу безнең зона, төбәктә, күрше районнардан килгән талантлар белән дә үзебезнең көчне сынарга без әзер дип әйтәсе килә. Конкурсның төп максаты татар халык җырларын һәм татар композиторларының әсәрләрен пропагандалау, яшьләрне милли мәдәни хәзинәләргә җәлеп итү, талантлы яшь башкаручыларны ачыклау һәм аларга ярдәм итү, аларның иҗади потенциалын үстерү. Һәрбер катнашучының үз нияте иде. Үземне сынап карыйсы килде. Шуның өчен катнашырга булдык. Мин инде кичкенәдән җырлап йөрим сәхнәдә. Беренче җиңүләремне 5 яшьтән үк җырлап башлаган идем. Шулай созвездие, ягымлы яз, дулкыннар фестивальләрендә лауреат булып шулай катнашып йөрим. Татар моңын яратам, җырларга яратам. Шуңа күрә катнашырга булдым. Бу конкурска катнашканда мин үземне сынап карарга булдым. Жюри әгъзалары катнашучыларның чыгышларыннан соң нәтиҗәләр ясады һәм булган кимчелекләрен дә җиткерде. Бер инструменталиста бүген юк. Гел җырчылар, гел вокал. Сәнгать бит ул җырдан гына тормый. Җырчыларның аның музыка белән, нинди бер музыка уен коралы белән аның ярдәмчесе сопровождениесе булырга тиеш. Бүген алар берсе дә юк. Күбесе караокега җырладылар, аранжировкалар. Һәм күбесе Илхам Шакиров исеме йөрткән конкурска Илхам Шакировның сәнгатенә бөтенләй кагылышсыз репертуар белән килгәннәр. Әмма без аларга жюриның аның максаты шулай, без аларга киңәш табышлар белән әйтәбез. Алар ниндидер менә шундыйрак репертуар белән килергә, шундыйрак. Чөнки үзләренең тавышларын белмәскә мөмкиннәр, алар 18 яшьлек балалар әле кайберләре. Буада узган бәйгенең икенче турына 9 катнашучы үтте. Сайлап алу турлары Татарстан Республикасында, Россиянең башка төбәкләрендә, хәтта чит илләрдә дә узачак. Россия төбәкләренә килгәндә 9 февраль Оренбург өлкәсе Әсәкәй авылында, 29 февраль Ульяновск шәһәрендә, ә март аенда Уфа, Мәскәү һәм Екатеринбургта булыр дип көтелә. Билгеле, без әлеге конкурсны яктыртып барырбыз. Миләүшә Фәтхетдинова, Татарлар, Буа районы.